Selam dostlar. Мен sizni ko'ruvime bik şatman. Ягыз әле, уч төпләрен жылытып алыгыз. Шәп. Без һәм бармаклар яңа сынны ясарга әзер. Тизрәк соры, алсу, кара, кызгыл сары һәм куе соры төсле пластилиннарыгызны алыгыз. Стейк белән агач таякчыкны да онытмагыз. Без бүген җир астына сәяхәт итәрбез. Анда сукыр тычканнар яши. Димәк, без бүген сукыр тычкан әвәләячәкбез. Башладык. Әлеге җир асты яшәүчесе сезнең үй астында, әбиләрнең бакчасында да яшәргә мөмкин, ләкин аларны без күрмәячәкбез. Чөнки алар кояш нурларыннан качалар. Ә без киресенчә кояшны бик яратабыз. Ул бар җирне дә яктырта. Менә хәзер дә якты булганга, без инде соры пластилинны күреп алабыз да, аны әвәли башлыйбыз. Кечкенә һәм зур шарчыклар тәгәрәтәбез дә, бармаклар белән түзәткәләп, озынча түгәрәк ясыйбыз. Менә шулай изәбез, йомшартабыз. Я, дусларым, ничек барып чыгамы? Менә шулай. Аннары кагаз битенә күчерәбез. Сукыр тычканның гәүдәсе бик җыйнак булырга тиеш. Башка җәнлекләр белән чагыштырганда, аларның тәндәге йоннары да төгәл өскә карап үсә икән. Шуңа күрә җир астыннан йөргәндә дә ул бер каяда төртелеп калмый. Сукыр тычкан казыган тоннельләр хәтта 100-200 метр булалар. Әйдәгез, эшне дәвам итәбез. Мотор килеп чыга. Шулай бит. Афәрин, достым. Менә булды. Кырыйларын тигезләдек. Бик мотор килеп чыга. Сезнеке дә шулаймы? Афәриннәр, булдырасыз. Ә хәзер соры шарчыкны алабыз да, аннан 3 почмак ясыйбыз. Ул сукыр тычканның шәше булачак. Шәп, әйеме? Соры пластилиннарны уч төбендә җылытуны дәвам итәбез. Менә шулай. Беренчесе әзер булгач, икенчесен дә нәкъ шулай ясыйбыз. Сукыр тычканнар бик оста төзүчеләр. Аның önендә берничә бүлмә бар. Иң зур бүлмәдә сукыр тычкан җыйган азык һәм үзенә кирәк ярыклар саклана икән. 1 метрлы тоннельне казыр өчен аңа нибары 3-4 минут вакыт кирәк. Бигрәк тиз, әйеме, дусларым? Менә икенче пластилин да әзер. Бу сукыр тычканның куллары булачак. Нечкәрәк ягы белән гәүдәгә, ә калын ягын эчелешенә беркетәбез. Булды. Икенче кул белән дә нәкъ шулай ук эшлибез. Менә шулай тигезлибез. Ябыштырабыз. Афәрин, кызлар, малайлар. Куллары зуррак булсын. Дуслар, ә сез белә идегезме? Сукыр тычканнар яңгыр суалчаннарын, бүҗәкләрне һәм кортларны бик яратып ашыйлар. Бер көндә әлеге җир асты хайваны үз авырлыгы кадәр ашый ала икән. Гаҗәп, шулаймы? Алсу төсле пластилинга да чира җитте. Гадәттәгечә шарчыклар тәгәрәтәбез дә, аларны яссый итәбез. Менә шулай. Яссый итәбез. Һәм читкә куеп торабыз. Калган пластилиннан 3 почмаклар әвәлибез дә, шулай ук кырыйга куеп торабыз. Тиздән, дусларым, буларның барысы да безгә кирәк булачак. 3 почмакларны алабыз да, аннары сукыр тычканның кай җиренә ябыштырабыз? Беләсезме? Әйтегез әле. Уйладыгызмы? Әлбәттә, дөрес әйтәсез. Бу сукыр тычканның тәпиләре булачак. Аларны инде тәпи урыннарына мотор иттереп ябыштырып куярбыз. Менә безнең тәпиләребез әзер диярлек. Хәзер ябыштырабыз. Менә шулай. Һәм икенчесен. Мондый тәпиләр белән ул 4 минут түгел, 2 минутта тоннель казый алачак.
Шәп бит. Алсу пластилинны беркетик. Әфәрин, бу бик җитди сукыр чыккан булды. Хәзер бүтән җирне казып чыгачак. Сак булыгыз. Тоташкан урыннарны шымартып куябыз. Менә, бар да әзер. Сукыр тышканны бизисебез генә калды. Стейк ярдәмендә кулларны, тәпиләрне, чәчне матурлыйбыз. Булай иткәч тәпиләрдә тырнакларны да күреп була. Шәп. Минем бик күп дусларым әлеге хайванның күзләре юк, сукыр дип уйлый. Исеме шундый бит, сукыр тышкан. Ләкин чынлыкта бу алай түгел. Безнең тышканыбызның күзләре тире сырлары арасына яшеренеп, кысылып калган. Ә безнең тышканның күзләре зур булып күренеп торачак. Чөнки без аны кара пластилиннан ясаячакбыз. Күзләрне ничек ясыйсын онытмадыгызмы? Әйе, башта шарчыклар тәгәрәтәбез дә, аларны кысып, баш өлешенә урнаштырабыз. Әфәрин минем дусларым. Я, барып чыгамы? Менә шулай. Һәм икенчесен. Булды. Бик матур килеп чыга. Матур бит әйеме? Менә шулай. Хәзер борын ясыйбыз. Кызгылт сары буйчык тәгәрәтегез. Кар бабай борынына охшаган булсын. Аннары таякчык ярдәмендә тишеп урынына беркетеп куябыз. Кысабыз. Менә сукыр тышканыбызның борыны әзер. Әйе, куе сары төсле пластилиннан авыз ясарбыз. Озын буйчык авалибез дә очларын тоташтырабыз. Менә шулай. Хәзер инде очларын тоташтырабыз. Тәгәрәтәбез. Булды диярлек. Сукыр тышканның барлыгы 44 теше бар икән. Безнең тешләргә караганда бигрәк күп була, әйеме дусларым? Карагыз әле ничек матур елмая. Сез әфәриннәр. Тиздән күрешербез. Сау булыгыз.